Сәлем достар! Сіз ТНТВ каналында эфирда яшьлек тавышы хит парады. Һәм аның яңа аламбарычысы мин, Эльмир Габитов. Тапшыру кысаларында катнашучыларыбыз турында кечкенә генә мәгълүмат сөйләрмен. Җырлар тыңлабыз, клиплар карарбыз. Кыскасы вакытыбызны күңелле итеп уздырып җибәрәбез. Шулай итеп башлыйбыз. Тапшырыбызның бердән-бер күңелсез мизгеле. Bir катнашучыбыз белән саубуллашабыз. Бу атнада ул Арина Юртаева. Әлегә Аринаның чыгышын тагын бер кат күреп узык. Берсе китә, икенчесе килә. Шуңа күрә елмаеп тапшырыбызның премьерасын каршы алыгыз. Yakını kişilerin görülüp borsalar bütün işlerin şınığa hoşsa barılık hayalların aşık bulurlar yerir yolların hatını kızının beketi hürmette yaratıdan aslar mehbette ağlı şatlık Şarı kuşta itse seni tolpanıp Eni deyip dursa balaların Halin bilse dostlar tuğanların Gidip dursalar etiyeniyin Oy kıyaştay balkır senin köngelin Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan aslar mehbette Ağlı şatlık sigeni yarın bulup O şarkışta itse seni talpınıp Durmuşma tur deyip bile yaşasın Ağırlıkka başını eğmesen Rahmetli bulsan seni yazmışına Köngülü kөгенде yanar kıyaşında Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan azlar mehbette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkışta itse seni talpınıp Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan aslar mehbette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkışta itse seni talpınıp Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan aslar mehbette
Илзидә Госмановның клибы бик күпләрнең күңеленә ятты. Табигать, матурлык, матур һәм әлбәттә Илзидәнең ягымлы тавышлы. Менә шундый сыйфатлар булганда, клип дөрестә дә халык күңеленә ята. Ә без Илзидә ханымны котлап, сүзне үзенә тапшырабыз. Диңгез яры дулкынлыкын йөрәгемә ишек кага, күзләреңнән мия җаным, тамчы-тамчы яшьләр тама. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит, ике ярда очрашабыз дулкыннарда. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит, ике ярда очрашабыз дулкыннарда. Шул дулкындай дулкынланып, йөрәк көтә, йөрәк тибә. Калсак та без ике ярда, моңлы җырлар җанны үтә. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит, ике ярда очрашабыз тик кыямда. Диңгез яры дулкын-дулкын, каршы чыксаң адашырсың. Сөюебез чиксез дарья, насыйп булса кавышырбыз. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит, ике ярда очрашабыз тик хыялда. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит, ике ярда очрашабыз тик хыялда. Алдагы баскычта Эльфир Пологудинов. Безнең хит парадка килеп кушылганнан бирле
Аның җыры бары тик югары баскычларда. Җыры мәгънәле, клибы матур дип шалтыратып әйтүчеләр булды хәтта. Туган йорт дип аталган җыр кабаттан сезнең экраннарда. Йырақларга китеп яшит торгач, әллә тормыш басамы кешене? Нинди хәлләрдә генә булсаң да, онытма туып үскән җиреңне. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Алар көтә юлдан күзен алмый, балам кайтыр диеп тилмереп. Таш бәгыреле булмагызчы берүк, кайтып китегез инде бер күреп. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Тилмертмәгез зинһар әткәләрне, тилмертмәгез сез зинһар әнкәләрне. Хөрмәт күрмичә үткәрмәсеннәр алар бер бирелгән шушы газиз гомерләрне. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Илюза Гайсина, җырчы, яшьлек тавышы хит парады алып баручысы композитор. Әйе, кайбер җырларны Илюза үзе иҗат итә. Менә шундый бар яктан да уңган, сәләтле кешеләр бар инде ул дөньяда. Сүз уңайнан җырчының берничә баскыч алга менү белән котлыйбыз. Илюза, сүз сиңа. Көн кояшы диеп торам, җылыңыздан кире туам. Бар сагышым минем җыйган,
Җырчы булып өчен моңлы тавыш, матур йөз һәм сөйкемле сөяк кирәк иде, әйткән бер галим. Булар барысы да Айгөл Сакирҗановнада күптән бар. Шундый сөйкемле җырчы бүген бездә алдагы позициядә. Котлыйбыз, ә хәзер Айгөлнең клибын карауга күчәбез. Жеңілі юл, еңе жайылы юл, үйге елетуші юл ол. Еңе жылысы, еңе назылысы, әліне сыйпағаны қол ол. Еңе яқыны кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Еңе матур жанға яқыны, біз яшәген урамнар. Иңе яқын кешеләр бар ул, әтияне туганнар. Иңе матур жанга яқыны, біз яшәген урамнар. Иң қадірлілер дүнияда, туған жер негіз бала. Иң матур сөз әйте алла, бәхетлі болған ана. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамнар. Иң яқын кешеләр бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамнар. Иң ғазиз кіші янында, жеңілік таба көңіл. Яратқан ярың болғанда, яшәп туярлық түгел. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамнар. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамнар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамнар. Біз яшәген урамнар. Дуслар, әгәр сез тапшырыбызны карамыйча калсагыз, TMTV каналы рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз.
sözsüz Saf his ulu büyük his ölemesiz Mehabbet ulu Xuday ulagi İkevnin yaşırın tilagi Улам, muhabbetin şen bolsa kırış. Dostlar, konsertlar сезоны yakınlaşa bit. Şu oңайda sizne barıгызны да сезон açılışı konsertlarga kötüp kalabız. Siz yaratkan jırçılar, hit jıralары barысы bir sahnede. 25 sentyabr Unix konser zalında Rahim итегез. Яшерин хисләр, яшерин сөю Миңа бүләк итте сары күзләр Туктады вакыт, мин тынып калдым Мине әсир итте сихри күзләр Елмаеп син карасаң, аягым сабый сыман Сөюне хисләремнән, сизмисең минем хаман Мәхәббәтемне саклыйм, яши йөрәгемдә сер Синең моңлы көйләрең мәңге таңларга әзер Günler
sen benim hamam Мәхәббәтемне саклыйм Яши йөрәгемдә сер Синең моңлы көйләрең Мәңге тыңлар Төннәрен илине төннәрен илине йөрәк Син дип тибәде Уйларымда көннәрен илине төннәрен илине төшләремә киләде Төннәрен илине төннәрен илине йөрәк Син дип тибәде Уйларымда көннәрен илине төннәрен илине төшләремә киләде Төннәрен илине төннәрен илине йөрәк Син дип тибәде Уйларымда көннәрен илине төннәрен илине төшләремә киләде Төннәрен илине төннәрен илине йөрәк Син дип тибәде Уйларымда көннәрен илине төннәрен илине төшләремә киләде Оксана Мөхәммәдиева һәм аның клибы. Моның турында озаклап сөйләп була, тик безнең вакытыбыз шикле. Редакциябызга шалтыратып, нәкъ тә менә әлеге клип өчен рәхмәтләр укыды бер телевизор караучы дустыбыз. Баксан атлар яраткан икән ул. Оксананың клибында алар җитәрлек. Вакытны озакка сузмыйча әлеге клипны бергәләп карап китик.
Гажайып матур тавышлы Айгөл Шарафиева хит парадының чираттагы баскычында урнашты. Безнең даими карап баручылар Айгөлнең бик матур итеп елмайын да игътибар итәләр. Шуңа күрә без дә елмайып аның клипны карауга күчәбез. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә. Нечкә инде күңелем, кылларына чиртмәк кагылма. Нигә һаман елмаясың димә, рәхәт миңа күңелем елмая. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә. Китеп торса күңел кылларымның, җырларымның иң моңлысын җырлыйм. Таң җилләре пышылдыйлар миңа кушылып, яңа сулыш күкрәк тутырып сулыйм. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә. Зәңгәр офыкларга баксаң назлы кояш, минем күңелемдә җылысы. Болытланмас күңел күгем булыр аяз, күңелем кояшы яктысы. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә. Үз кояшым балкый күңлемдә. Беренче урын кемдә булыр икән? Бераздан беләрбез. Әлегә барлык катнашучыларыбызны барлап алыйк. Хатыны кызның бәхете хөрмәттә, яратудан ызлар мәхәббәттә. Аны шатлык сөйгән ярың булып, очар кошты итсә, сине талпынып. Күз ярып дулкынлыкың йөрәгемә ишек кага. Күзләреңнән мия җаным, тамчы тамчы яшьләр тама. Туган йортны зинһар ташламагыз. Әткәй әнкәйне
качан югалтмагыз. Өзің екен, өзің екен, өзің екен, сен өзің екен, өзің екен, өзің екен, өзің екен, сен өзің екен. Yakın kişiler var ul Ediyeni tuğanlar İngi madur canıga yakını Biz yaşayan uğranar Мәхәббәт мәңгелек бер сүзсез Саф хисулы бөек хисулемсез Мәхәббәт Худайның бүләге Икәүнең яшерен теләге Tünlerin eline yürek sen dip dibedir Uylarımda tünlerin eline düşlerime kiledir Жолы қылына қағынып, достарыма қабынып, үміт бағылап яшик һәр дайым. Үміт бағылап яшик һәр дайым. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Матур тавыш, мәгънәле җыр. Булар барысы да алдагы катнашучыбыз турында. Кем ул дип сорыйсызмы? Гөлназ Мөхәммәдиева дип җавап бирәм мин сезгә. Тату яшик туганнар җыры сезнең телекранда. Бергәләп карап китик. Гаиләбез тату булып, җырлашып яшигәле, аңлап сизеп бер-беребезне, сорашып торыйк хәленә. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән. Эй нигезләрен суытмыйк без, таныш булсын урыннар, шулай җырлап бергә утырсын безнең килгән буыннар. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән. Гаилә өчен нурлы булса, җырлы була табыннар, җан җылысын суытмыйча, тату яшик туганнар. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга,
якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән, җырлап яшим бәхеттән. Шулай итеп, хит парадыбызны ахырына якынлаштык. Барлык катнашчыларыбызны котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Сезнең белән мин, Эльмир Габитов, булдым. Киләсе очрашуга кадәр.